Шулай итеп, Рамазан айының соңгы 10 көненә аяк бастык. Быел ул ничектер сизелмичә узып бара кебек. Бөтен ислам дөньясында шулай. Узган елларда шәһәрдә шаулап торган Рамазан чатырлары, Коръән яңгыравы, халыкның күпләп таравихка барулары быел берсе дә юк. Рамазан ае башка рух алды. Аның да башка үзенчәлекләре шактый. Исламның 5 баганасының берсе саналган ураза быел ничек истә калачак? Нинди яңа үзгәрешләр бар һәм ни өчен хәзер динне таратырга мөмкинлекләр күбрәк? Безнең репортажда. Мәккәдәге Әл-Харам мәчете ябык, Кәгъбәтулла өстендә кышлар әйләнә. 7 тапкыр әйтерсең кешеләр урынына алар еланы үти. Бу видео телефоннан телефонга күчеп күпләрне таң калдырды. Хәзер бөтен ислам дөньясында шулай. Мөәзиннең генә ялгыз азан әйтүе, буш мәчет заллары, буш ифтар чатырлары. Рамазан аеның Татарстан тарихында булай узганы юк иде әле. Ул башка рух алды. Фәрештәләр кеше образына керә аламы? Рөстәм хәзрәт Хәйруллин мәхәллә халкы белән бары социаль челтәрләр аша аралашырга мәҗбүр. Телефонны штативка беркетеп. Шул рәвешле Рамазан ае быел виртуальләште. Вагазны да, борчыган сорауларга җавапны да, дугаларны да интернет аша карыйлар. Гаилә мәчетендә дә бу эштә тулы бер штат булдырылган. Мәчет ябык. Шунда менә без шушы онлайн юлларын Аллаһның рәхмәте белән интернет ул бер яктан шайтан дип әйтик, икенче яктан ул Аллаһның нигъмәте, әлхәмдүлиллаһи раббил алямин. Инстаграмда тагын бер популяр хәзрәт Шамил мәчете имамы Мәхмүд хәзрәт Шәрәфетдин. Изгелек юлына бастык, хәзер сынаулар килмәс дип уйлыйлармы ди? Юк. Мәхмүд хәзрәт аккаунтына гына да 26 мең кеше язылган. Монда вагазлар тыңларга да кирәк икән, имам белән бергә дуга кылырга да була. Мәчеттә, минбәрдә вагаз сөйләгәндә билгеле бер күләмдә кеше вагазны тыңлый һәм ничектер рухи яктан баеп кала дип әйтик инде. Ләкин интернет челтәре бу мөмкинчелекне арттырды. Бөтенләй мәчеткә килмәгән кешеләр дә интернет челтәре аша үзләренең сорауларына җавап таптылар. Коронавирусмы юкмы теләсә кайсы шартларда мөэминнәр ураза тота. Айнур Сибгатуллин көн саен 8 сәгать төзелештә эшли һәм 18 сәгать ашау-эчүдән тыелып тора. Елда тоткан уразага организм үзе алданрак психологически өйрәнә. Шуңа психологически үзеңне өйрәтсәң, барсы да җиңел. Ассаламу алейкум, хәзрәт. Бу быелгы Рамазанның тагын бер үзенчәлеге. Быел ифтар ашларын өйгә китереп бирәләр. Зәкат фонды сугыш ветераны Эчке эшләр министрлыгының Хәтер мәчете имамы Харис хәзрәт Салихҗанга ифтар тартмасы китерде. 93 яшен тудыручы Харис хәзрәт бүген дә уразада зарланмый. Картлык организмы бер кат өйрәнсә, бөтен нәрсәгә өйрәнә ул. Шуның өчен кеше бирҗә торып, бөтен ураза таләпләрен үтәбез, Аллаһка шөкер. Ураза вакытында Харис хәзрәт буш тормый, китаплар укый һәм үзе дә 7нче китабын яза. Равасымгы китап. Шултай бабай малайлар, ул җылы-җылы язылды. Ифтар ашларын өйгә китерү моңа кадәр күрелмәгән дәрәҗәгә менде. Ланчбокслар быелгы уразаның аерым бер символы. Ярдәм мәчетендә генә дә 2000 ислам тартмасы таратыла. Зәкат фонды бөтен республика буенча эшли. Көн саен 1000 ифтар ланчбоксы тарата республикабызның районнарына. Бу 40-тан артык район мөхтәсибләренә без инде тапшырдык һәм Казанның 50-60 мәчетенә тапшырабыз көн саен. Дистанцию соблюдайте. Мәчетләрдән тыш аны мохтаҗларга да тараталар. Колхоз базары яны парковкасында 700 кеше чират торып ала. Ризыклары тәмле, шуңар киләбез инде. Авыр бер пенсия гына яшәү, җиңел түгел кызганычка каршы, кайнар аш безнең өчен бик мөһим. Ифтар тартмасында барлык кирәк-яраклар да бар һәм иң мөһиме ул туклыклы. Әлбәттә, инде беренче чиратта су, хөрмә. Монда кайнар ризык та бар, әлбәттә, җылытырга кирәк, тукмаш белән котлет, камыр ризыклары, чәй өчен тәм-томнар, һәм әлбәттә, аш пешерергә хәтта тукмаш та бар. Әлеге чара республиканың ярдәм янәшә хәрәкәте белән берлектә оештырыла. Азат Гайнетдинов сүзләренчә, мөселманнар арасында мөрәҗәгать итүчеләр көннән-көн арта. Кешенең идея тоттыгы акчасын ашап бетерделәр. Монда кайсы бер танышларны күрәсең, теге кеше ничектер теге кайсыр уяла монда килгән, ничектер теге кеше монда килергә мәҗбүр. Ифтар ашларын Акбарс аренада әзерлиләр. Стадион бер мизгелдә аш-су әзерләү урынына үрелгән. Мондагы эш барышы белән бу атнада Рөстәм Миннеханов шәхсән килеп танышты һәм югары бәя бирде. Уйлагыз,
Әгәр дә пандемия булмаган булса, без бер җирдә бер көндә 20,000 кеше белән җыелышып ифтарны үткәргән булыр идек. Ләкин вазгыять үзгәргәнгә күрә без онлайнга күчтек. Башка еллардан аермалы быел мөфти Камил хәзрәт Сәмигуллин иттикафка, ягъни 10 көн буе мәчеттә ябылып утырырга булмады. Күрәсең, Рамазан аеның башка мәшәкатьләре шактый. Быел фитр садакасының күләме үзгәрмәде. Ул бер кешегә 100 сумга төшә. Аны ураза бәйрәменә кадәр тапшырырга кирәк. Ә гаетнең быел ничек узачагы әлегәчә төгәл билгеле түгел. Мәчеттә халык җыепмы, әллә онлайн гынамы? Айза Шаймарданов, Гадел Миндебаев, Яңа Гасыр каналы.